Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булармын. Бүген безнең программада тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башларбыз. Фәндәс Сафиуллинны искә алабыз. Менә иң соңгы 3 кеше калганда дөньяда шул 3 кешенең берсе татар булсын. Симферопольдә яшәүче татарлар тормышы. Хәзер без Симферополь каласының иң борынгы кабир мәчетендә. Оренбург өлкәсе бөтен Россия җан исәп алуга әзерләнә. Халкыбызның санын саклап калу безнең өстебездәге булган бурыч. Шишмәләр чылтырап аксын. Алып ката идек бутылкалар белән 1 ел торас чип-чиста була иде. Татар дөньясында көн сайын бик күп яңалыклар, чаралар үткәрелә. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан татар дөньясы яңалыкларын тәкъдим итәбез. Минзәледә җиңел моторлы самолетта һәлак булучыларны искә алу йөзеннән 11 октябрь Татарстан Республикасында матәм көне буларак игълан ителде. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов вакыйга урынында оператив штаб утырышында җиткерде. Билгеле булганча, фаҗигадә 16 кеше һәлак булды. 6-сы хастаханәләргә озатылды. Киләсе елда Казанда Җәмигъ мәчете төзелә башлаячак. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов еллык юлламасында белдерде. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллык бәйрәме татар халкының рухи мәдәни мирасын саклауда зур өлеш кертәчәк, диде президент. Төркиянең Иске шәһәр каласында Казан татарлары мәдәнияте йорты яңартылган. Татарстаннан музейга телевизор, компьютер, тарихи фотолар, милли киемнәр җибәрелгән. Музей тарихи җирлектә урнашканлыктан туристик маршрутка керә. Шунлыктан бирегә татарның көн күреше белән танышырга төрекләр дә йөри башлаган. Әлмәтнең Нур мөселман мәктәбе Россиянең иң яхшы мәктәпләре исемлегенә керде. Укыту сыйфаты югары бәяләнде. Россия Федерациясының 2021 елда иң яхшы белем бирү оешмалары бәйгесенең лауреат исеменә лаек булды. Нур мәктәбе 2018 елның 1 сентябрендә ачылды. Анда укыту татар телендә бара. Санкт-Петербургта композитор Рәшит Кәлимуллинның иҗат кичәсе булачак. Чара 15 октябрьдә Дәүләт академия капелласында узачак. Кичәдә Станислав Малышев, Алина Шарипҗанова, Айдар Сөләйманов, шулай ук София Губайдуллинаның заманча музыка үзәге оркестры катнашачак дип хәбәр итәләр. 15 октябрьдә Халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе башлана. Катнашучыларны 11 номинациядә бүләкләячәкләр. Тулырак Татар конгрессы сайтында. Татар спортчысы Камила Вәлиева яна 1-нче урында. Фигуралы шоу буенча Финляндиядә узган турнирда Вәлиева 249 балл җыеп 1-нче урынга лаек булды. Өчле аксельдә егылса да, 4ле сикерешләрдә ул ялгышмады. Авыр хәбәр килеп иреште. Татар мәнфәгатьләрен яклап көрәшкән шәхес, максималист, сәясәтче Фәндәс Сафиуллин каты авырудан соң вафат. Аңа 85 яшь иде. Ул республиканың яңа тарихында зур эз калдырган кеше, милләтпәрвәр шәхес, дәүләт гербы, милли әләм, Татарстан гимны, ике теллелек, латин алфавитына күчү идеялары белән янган ул. Гомумән Татарстанның мөстәкыйльлек турында декларацияны кабул итүдә зур роль уйнаган шәхес. Алай гына да түгел, ул 1990 елның 30 августында Татарстан суверенитеты турында декларацияны мөнбәрдән укыган кеше. Фәндәс Сафиуллин турында татарлар тапшыруында күптән түгел сюжет чыккан иде. Милләтпәрвәр сәясәтченең ул соңгы интервьюларыннан берсе булды. Бүген сезгә аны кабатлап күрсәтергә булдык. Чәчәкләр яратам. Табигатьтә йөрергә ярата ул. Матурлыкларны күрә белә һәм фотоаппаратына төшереп тә ала. Шатыр таулы, гүзәл табигатьле Азнакай районында туып үскән ул. Мәлбәгыш авылында туа, озак та үтми чишмәләргә бай, урман эчендә утырган Актүбәгә күченәләр. Әтисе укытучы, тик 5 яшендә ярым ятим кала. 41 елның 2 август көнне Нәдер авылыннан озатуны минутына кадәр хәтерләмим. Кайтмады сугыштан. Әтисе бабасына Фәндәсне укыт дип әйтеп калдырган, аны гыйлемле бабай дип йөрткәннәр. Фарсы һәм борынгы татар телен белгән. Фәндәс Сафиуллина әби бабасы үстерә. Они лесхозда урман кесә, военизирован лесхозда. Кулпышкысы белән. Норма 6 кубометр көнгә.
2 кеше. Әнен бик сирәк күрдем мин шунда. Кечкенә чагындагы әнә шундый вакыйгалар аның хәтерендә тирәнез булып уелып калган. Кеше булып формалашуына тәэсир иткән. Әйтик, бер юлы дуслары белән пәкеле уйнап утырганда атлы кешеләр килеп төшә. Килеп керәләр, «Нидаем» дип кычкыралар. Нидаем култыгы налог түләмәгән өчен нәрсәңне алып китәргә килгәннәр. Буларның бердән бер кәҗәсе бар. Шул кәҗәне Мәхәсән апаның абзарыннан алып чыгып, үзенең күз алдында безнең яшен муенына бау салып сыра алып киттеләр. Шунда Мәхәсән апа ишек алдындагы ширемгә капылар менә куллары белән тырнатып шуны кара эзләре калганын хәтерлим. Совет хөкүмәтендәге хакыйкатьсезлек ачуын чыгарган. Хәзер дә гаделсезлекләр күрсә каны кыза икән. Нәкъ менә шул сыйфатты сәясәткә китергәндер дә. Тик урау юллары аша үтәргә туры килә. Башта Актүбәдә, аннан көндә 8 чакрым юл узып Мәлбагышта укый. Соңрак Бөгелмә татар мәктәбендә белем ала. Аны тәмамлагач, Бөгелмә урамнарында йөрим. Җәяү кайтырга чыкты мин гадәттәгечә. Ул чакта машинада йөри башлады, попутныйга да эләгеп буладыр. Кайтасы да килә, кайтасы да килми. Нишләргә? Кыймада күрәм бер белдерү тора. Продолжается набор военных училищей. Башны күтәреп карасам военкомат икән. Тоттым да, кирдем шунда. Сарытау танк училищесына теркәп куялар аны. 2-3 минут эчендә язмышы хәл ителеп тә куя. Тик башта бик авыр булган. Җаным, күңелем, дәртем белән мин хәрби кеше түгел. 34 ел хезмәт итсәм дә мин хәрби кеше булып җитә алмадым. Мин начар командир. Командир буларак мин ярамый командир. Мин үземнең солдатны утка кертә алмас идем. Берничә ел хезмәт иткәч, читтән торып белем алып, укытучы булып китәргә сорый башлый. Озак еллар сөйләшүләрдән соң Белоруссия дәүләт университетына фәлсәфә факультетына керә. Кызыл диплом белән тәмамлый. Аннан Чехословакиядә хезмәт итә, Казанга артиллерия училищесына кайта. 90-91 елда булган сайлаулар үткән гасырның. Ул әкияткә тиң мөмкинчелекләр тудырды сайлауда. Миңа каршы, менә мине беркем белмәгән Казанда полковник советской армии, әле ул чакта армияны яратып бетермиләр иде. Миңа каршы 6 кандидат. Ул вакытта югары советка колхозчылар, укытучылар, табиблар керә. Илдә халыклар тигез хокуклы булмый. Татарстанны тулы хокуклы союздаш республика итү максаты куела. Әгәр ул идея барып чыккан булса, бүген Россиядән да көчле ил булмас иде. Аннан да гадел, аннан да матур ил булмас иде. Бәйсезлек турында декларация кабул итү, конституция кабул итү, референдум үткәрү. 3 зур вакыйга үзәгендә дә Фәндәс Сафиуллин тора. Августның соңгы көннәрендә Ирек мәйданында меңләгән халык җыела. Тарихи көнне бәйсезлек турында декларацияны минбәрдән укучы да Фәндәс Сафиуллин була. Мин авырлыкны сизмидә үштем мен анда гел. Тарихи вакыйга бит. Һәм менә шул елларда үзен чын мәгънәсендә менә шушы куркынычларга бирешмәстәй кеше итеп мисал тудыра белү. Авыр елларда менә шушы яшәү мисалын тудыру, ул аның бик яхшы сыйфаты, ул аны булдыра торган кеше. Аның әзерлегенә мин шаккатам. Ул әйтерсең дә гомер буе депутат булырга әзерләнгән шикелле. Ул экспромтында шул хәтле әйбәт чыгыш ясый. Кинәт кенә сикереп тора да һәм иң бер кискен моментта үзенең сүзен әйтеп куя. Югары Советта, аннан Дәүләт Думасында депутат һәр эшен җиренә җиткереп эшли, әйтәсе сүзен өздереп әйтә, фикерен курыкмыйча белдерә. Тик үзе өчен бер кайчанда бер нәрсә дә сораганы булмый аның. Бәлки кайбер йомышларны сорар, кирәк әйберләр турында сорарга да кирәктер, үтенечләр дә язарга кирәктер. Әмма минем андый гадәтем юк. Башкаларның соравын инде мин калдырмаска тырыша идем. Ул чакта югары советка халык бик тиз килеп керә. Әгәр депутат эш урынында булса, аны кертеп туган турыдан туры кертәләр. Берни ди турникет, юк берни ди милиционер, карт пенсионер утырады, вахтер. Көнгә 15 кеше кимрәк кермәгәндер миңа. Ир кешенең уңышларында хатынының роле зур. Фәндәс Сафиуллин белән хатыны Рәзинәнең бергә гомер итә башлауына да 60 ел узган. Бер авылдан алар, бер сыйныфта укыганнар. Мин аны 3-4 яшеннән беләм. Ул Казан университетын тәмамлады. Почвенный биологический факультет. Укуын тәмамланып көткәч, аны җибәрәләр иде Казахстанга. Распределение белән Казахстанга җибәрмәдем, алып киттем Белоруссия. Ике улы Белоруссиядә туа, Чехословакиядә мәктәптә укыйлар, югары белемле егетләр. Алар өчен кызарга туры килмәде. Бер кайчан да укыган чакларында да тормышлары киләнгән.
Уллары белән горурлана ул. Инде оныкларының баласын да кулына алып сөяргә насыйп булган. Фәндәс Сафиуллин әле дә бер урында эшсез тик утыра алмый. Җәяү йөрергә ярата. Юлы 1 сәгатьтән артмаса автобуска утырмый икән. Көн дә яза. Хатирәләр, публицистика интервьюларын Азатлык һәм тигез хокук өчен дигән китапка да туплаган. Без инде аны үгетләп килдек. Көннәр буе, айлар буе, еллар буе. Фәндәс ага җыйсыналарны китап итеп чыгарык дип һәм без бергәләшеп, күмәк көч белән аның менә шул китабын әзерләп, нәшриятка тапшырып, бастырып чыгарырга булыштык. Һәм бу китап искиткеч мөһим китап Татарстан тарихы өчен, Татарстан өчен. Монда Татарстанның яңа тарихы. Менә бу китапны укыган кеше 90-нчы еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр Татарстаннан нинди зур мәсьәләләр күтәрелгән, нинди зур проблемалар күтәрелгән һәм хәл ителгән, яисә хәл ителмәгән, монда һәммәсе дә бар. Монда әйтелгән фикерләрнең әйтәмен бер, оннан бердер монда. Алай булмаса да, ким дигәндә 5тән 1 генә. Калганнары менә монда. Әле менә монда туплап утырам ни булмаска, үзем булмасам балалар бәлки шәһәр. Республика бәйсезлеге кеше хукуклары милли университет латин имласы өчен көрәшкән депутат бүген дә җәмәгать эшләренә битараф була алмый. Кайчандыр җир шур биткәндә соңгы хайван да булачак, соңгы үсемлек дә булачак. Соңгы күбәләк тә соңгы халык та калачак. Менә иң соңгы 3 кеше калганда дөньяда шул 3 кешенең берсе татар булсын. Соңгы сөйләшүдә шулай дип әйткән иде ул. Кешелек биткән чорда да соңгы кеше булып татар калсын дип өметләнгән Фәндәс Сафиуллинның бүген үзе белән хушлаштылар. Аның менә шундый ихласлыгы, самимилеге, шушы милләт мәнфәгатьләре өчен көрәшендә фидакарлыгы әлбәттә ошо иде. Ул кайберәүләр кебек нидер аңардан ария сизмисең, ул һәрвакыт ихлас, чәчрәп чыга торган мөнбәрләргә һәм әлбәттә менә бүген бит инде безнең хәтер кенә 12-се төгәл санасаң, шуңа күрә менә үзенең үлеме белән безне бергә шушы хәтер кенә җыю да бер символик мәгънәгә ия дип уйлыйм мин. Фәндәс ага шын сәясәтче иде. Ул Домада да булган вакытта аңа тәкъдим итүләр дә булган. Безгә генә сөйләде инде ул. Төрле әйтик Ялтада Каттыжанда шулай бушка бирәләр. Ул бер кошанда андый нигә бармады. Аңа шок катканнар инде. Бу бердән-бер депутаттыр безнең шундый байлыкка, акчага кызыкмый торган дип. Хушлашу мәрәсиме Мәрҗани мәчете каршында узды. Бирегә мәрхүмнең туганнары, фикердәшләре, көрәштәшләре, язучылар һәм дәүләт эшлеклеләре җыелган иде. Ул безнең өчен күп мәсьәлә үрнәк иде. Ул чактагы югары советта утырышлары урыс телендә генә алып барыладыр. Алар менә Фәндәс Сафиуллин, Фәүзия Байрамова, Марат Мулюков, күп кенә татар җанлы депутатлар фикерендә менә йөртеп тавышка куйдырып, ике дәүләт теле булырга тиеш безнең республикада дип, шуннан бирле менә татар теленә өйрәнүче кешеләр саны артты, игътибар артты һәм бүгенге югары советында андый депутатлар саны күбәйде. Ике телдә сөйләшәбез. Күренекле җәмәгать эшлеклесе сәясәтче, милли хәрәкәт вәкиле Фәндәс Сафиуллинны Курган зиратында җирләделәр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Мин татар, мин үзем Сургуттан, Ханты-Мансийск автономиялы өлкәсеннән үзем чыгышым Казаннан. Мин төбәкләрдә яшәүче татарлар үзебезне татар дип тагын да бу теркәүләрдә катнашырга тиешбез. Күбрәк индәргә тиешбез, чөнки шундый бар технологиялар, төрле безләрне киметү технологиялары бар. Шушы технологияларга бирешмичә, киресенчә үзебезне татар дип әйтергә һәм сайлатырга тиешбез, Алла җәза. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Симферопольдә яшәүче татарлар тормышы.
Хәзер без Симферополь каласының иң борынгы Кабир мәчетендә. Оренбург өлкәсе бөтен Россия җан исәп алуга әзерләнә. Халкыбызның санын саклап калу безнең өстебездәге булган бурыч. Шишмәләр чылтырап аксын. Алып ката идек бутылкалар белән бер ел торас чип-чиста була иде. Быел Кырым Республикасы беренче тапкыр халык санын алуда катнашачак. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев Кырым Республикасына эш сәфәре белән булды. Анда узган очрашуларда безнең төшерү төркемендә катнашты. Бүген без сезгә Ак мәчет, ягъни Симферополь каласында узган сәяхәтебезне тәкъдим итәрбез. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Менә ул ничә гасырларны үз иченә алган кырылмалар. Хәзер без Симферополь шәһәренең иң биек, иң борынгы ноктасында, аның башланган җирендә. Скифлар дигәндә шушы җирлекне күз алларга була. Әйе, тарихы бай бик борынгы Кырым Республикасының Кырым ханлыгын нигезләүче, Кырымда җирле татар аксөякләре һәм Польша Литва дәүләте ярдәме белән хакимияткә килгән Хаҗи Гәрәй хан. 15-нче йөз уртасы Кырым ханлыгының иң куәтле заманда шикләре Кара диңгез буйларының төньяк өлешендә, көнбатышта Днестр тамагыннан, көнчыгышта Донның уң як ярына, төньякта Бусыклы елгасына кадәрге территорияны кулачлый. Әлеге тарихка кирип китсәң тиз генә чыгам димә. Республикада 480 мәчет, аның 54-те Симферополь районында. Алдыбызда 1508 елга караган Аллаһ йорты. Күпме үзгәрешләрне хәтерлидер ул. Кырым Республикасына безне үзенчәлекле вакыйгалар алып килде. Хәзер без Симферополь каласының иң борынгы Кабир мәчетендә. Бүген монда Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, милли шура рәисе Васил Шайхразиев нәкъ менә республика мөфтие белән очраша. Бүгенге görüşümüz, hürmetli Saygıl ağamızdan en çok olan görüşümüz ve konuşmalarımızın Tataristan'ın 1100 yıllık İslam kabul etmesinin o yapılacak merasim hakkındaki Kırım'da da nasıl bir merasim yapılmasına ve nasıl yapılabilecek elbette ki bugün başkandan da görüşecek o sebepten. Bu meselelerimizi Müslümanlığın, İslamiyet'in 1100 yıllık kabul edilmesine onun bu merasimleri yapması için elbette ki bu meseleleri konuştuk. Sağ olsunlar bugün dini idaremize teşvik ettiler, görüştüler. Bizler de hoş geldiniz dedik. İnşallah o merasimini de birlikte yaparak diye ümitimiz var ve düşünmekteyiz. Biz indi eң birinchi o'zimizning Muftiy Hazratga zo'r rahmatli, chunki bu yil u bizning Bulg'ar jiyinina keldi. Tataristanda nechik o'tkazilgan butun charalarda qatnashdi. Ham endi u bizning prezidentimiz Rustam Nurgaliyev chaqiruvi negizida bo'ldi. Ikkinchisida endi anda bizning 1100 yil islomni qabul etuvga uyushtiruv komiteti bo'lganda Marat Shakirjanovning da qatnashuvi bo'ldi. Shunga ko'ra mana biz bugun Qrimga kelgachdan eng birinchi o'zimizning zo'rlagan hazratimizga keldik. Ham haqdan da 1100 deganda mana Qrim o'tirağında yaşayan Tatarlar nişek şuşu şarağa әзірлік алып баралар. Һәм біз бір-бірімізге ничек ярдәм итеп үткәргә була дип, нашы планнар турында сөйләшеп тордык. Шуңа күрә минем уйлавымча инде иң беренчедән без 21 майга хәзер әзерлекләрне алып барабыз. Һәм ул чара нигезендә безнең Татарстанда зур чара булачак. Һәм инде президент исебеннән һәм Диния нәзарәт исеменнән хәзрәткә чакыру булачак, делегация зур булыр дип уйлыйбыз инде. Шуңа күрә һәм шул вакытында Кырым нигезендә бүген әйтәбез 350 мәчет, мәдрәсәбез бар. Аннан балалар безнең укырга Казанга киләләр. Шуңа күрә менә ничек итеп, монда да бик матур итеп үткәрү планнары нигезендә сөйләшү узды. Әйе, алда бик күп вакыйгалар, аларның барысы да үткәннәргә кагыла. Монда килеп гомер итүче милләттәшләребез җирле халык Кырым татарлары белән бик тату, яхшы мөгамәләдә. 2022 елда Сабан туенда Кырым татарларының бәйрәме белән берлектә уздыру күзаллана. 2014 елның 18 мартында Кырымны Россияга кушу турында килешү нигезендә Россия Федерациясы субъекты буларак Кырым Республикасы оештырыла. Быел алар Россиядә буларак беренче тапкыр халык санын алуда катнашачак. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Кырым Республикасы.
Оренбург өлкәсе татар җәмәгатьчелеге бөтен Россия җан исәп алуга әзерләнә. Өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте түгәрәк өстәл уздырды. Утырыш Оренбург шәһәренең Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге татар театры бинасында оештырылды. Әлеге җыенда мөхтәрият әгъзалары Оренбург татарларына мәгълүмат җиткерүдә төрле ысуллар куллану турында сөйләштеләр. Шул хакта Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. Оренбург өлкәсендә 151 меңнән артык татар яши. Бу алдагы халык санын алу нәтиҗәләренә караганда 7 меңгә кимерәк. 2021 елдагы җан исәп нәтиҗәләре тагы да азрак булырга мөмкин. Сәбәпләре шактый. Демография проблемалары, икътисади шартлар пандемияда үз эшен башкарды. Татар җәмәгатьчелеге оештырган түгәрәк стәл җан исәпкә багышланды. Тәҗрибәләре дә шактый. Өлкә татар милли мәдәни мөхтәриятенә 22, ә милли хәрәкәткә 32 ел. Милли мәдәни оешмалар төрле юнәлештә эшләсә дә, төп нигездә алар татар халкы өчен эшли дип сөйләде Оренбург өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Илдус Дәүләтов. Һәрберсе үзенең эшендә укытучылар мәктәптә, например, библиотекалар тоже халык белән, телевидение тоже совет ишетелде, советлар, безгә инде плотно с 15 по 15 плотно эшләргә кирәк. Әгәр безне бу эшкә кертсәләр, без инде һичшиксез эшләячәкбез, бар үз эшебезнекен бу милләт буенча да, әле дә зур гына эш бара инде. Халык санын алуга әзерлек, көндәлек эш булырга тиеш дигән сүзләр еш яңгырады очрашуда. Татарлыкны ничек саклап буласың? Әлбәттә, аның юллары күп. Хусейн Ямашев исемендәге 115 еллык китапхана күп еллар дәвамында татарларның очрашу урынына да әверелде. Безнең китапхана халык белән эшләгәч, без бу эшне күптән башладык, ел башында ук. Гомумән менә татар тарихына багышланган бик күп чаралар алып бардык. Мәктәпләргә бардык. Үзебезнең татарлыгыбызны күрсәтергә тиеш. Менә һәр милләтнең санын алганда без нишләп калыйк? Без дә үзебезне күрсәтергә тиешбез. Әлбәттә, күптән түгел үзенең 30-нчы театраль сезонын ачкан Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театрында татарлыкны саклауда зур роль уйный. Татар булу ул безне бердәмлеккә чакыра. Бердәм булырга кирәк. Бердәм булсак, без халык арасында югалып калмый торган халык булабыз. Оренбург өлкәсендә 100дән артык мәчет бар. Шәһәрдә мәдрәсә эшләп килә. Җан исәп барышында аларга да өметләр зур. Халкыбызның санын саклап калу безнең үстебездәге булган бурыч Аллаһ Тәгалә каршында. Инде без үзебезнең яктан тырышабыз, вагазларны үзебезнең телдә сөйләргә халкыбызга. Оренбург шәһәрендә 40 меңләп татар халкы яши. Авылларга караганда шәһәрдә катнаш гаиләләр ешрак очрый. Мәсәлән, Рөстәм Маннанов хатынының әтисе татар, әнисе рус милләтеннән. Мен үзем саф татар булганда да, минем хатыным катнаш татар булып килә. Әлбәттә, ушундый катнаш татар булса да, ул үзен татар дип күрә. Инде хәзерге үзебезнең язылыш көннәрендә дә минем хатыным да үзен татар дип күрсәтә, минем эш малаем да бар, эш малаем да үзен татар дип әйтә, һәм әлбәттә мин, конечно, үземне үзем татар дип белдерәм. 2021 елдагы бөтен Россия халык исәбен алу 15 октябрьдән башлана. Оренбург өлкәсе татарлары да бу мөһим вакыйгада актив катнашу эшләрен дәвам итәчәк. Оренбургдан Фируза Абсалямова, татарлар. Дәвам итәбез. Беренче карашка бу авыл якын тирәдәгеләреннән әллә ни аерылып та тормый кебек. Шундый ук озын урамнар, агач йортлар, шундый ук мәчетләр, ташландык фермалар, мәдәният йорты. Ләкин монда яшәүче кешеләр башка төрле икән. Алар соңгы елларда мөселманнарга хас булмаган начар гадәтләрдән арыну буенча көрәш ачканнар. Авыл урамнарына эчкечелеккә каршы элмә такталар куйганнар, иске чишмәләрне төзекләндерү эшенә керешкәннәр. Сүзебез Ульяновск өлкәсендәге иң бай тарихлы татар авылларының берсе Иске Кызыл су турында бара. Яшәү рәвешен тамырдан үзгәртергә юл алган авылның бүгенге көне белән Рамис Сафин таныштырыр. Бу тормышта һәр нәрсәдә шәхестән тора дип халык дөрес әйтә. Кызылсуда да шулай. Моннан бер ел элек биредә туып үскән, зак еллар Ульяновскида яшәгән Әсхат Галәветдиновны авыл башлыгы итеп сайлап куялар. Һәм ялгышмыйлар да. Беренче эш итеп Әсхат авыл мәчете белән бергәләп эчкечелеккә һәм аны өйдән сатучыларга каршы көрәш башлап җибәрә. Сельсовет белән, администрациялар белән, район администрациялары белән, силовой структуралар белән бергә көрәшергә тотындык. И үзебезнең инициатива белән чыктык, шулар Коръән аятларын язып, һәм дә мәрҗәгать эләштек халыкка,
кагызларны, что biz алардан садакалар мәчетләргә алмыйбыз, вот мәҗлесләренә йөремибез, халкыбыз аңлады. Узган гасырда татар әдәбиятына танылган шагыйрь Сәхәп Урайскийны биргән әлеге авыл бу яклардагы иң зур һәм иң дини, укымышлы авылларның берсе була. Үз вакытында булган 1924 елда 6000 га кеше булган. Безнең авылда 6 мәчет булган. Аннан тагын бер икенче авыл булган, Горный Урайкино дигән авыл, анда бер мәчет булган. Иске Кызылсу авылының борынгы заманнарда гына түгел, хәзерге көндә дә бик дини булганлыгын менә шушындай урамнарга язылып куелган Мөхәммәд пәйгамбәребезнең хәдисләре дә күрсәтә. Хәмер һәм башка төрле исерткеч әйберләр булган йортта намаз укымагыз, чөнки андый йортта фәрештәләр булмый. Менә шушындай баннерлар авылның берничә җиренә куелган. Авыл җитәкчелеге һәм мәчет мондый баннерлар, әлмәт такталар кую белән генә чикләнми. Алар яшьләр һәм балалар өчен мәчеттә дин дәресләре дә оештырганнар. Олы кешеләр бездә йөри, әлхәмдүлилләh, яшьләр без инде хәзер безнең кич белән генә киләләр. Ланшак 5-6 кеше, шуның белән инде җәйкенне оештырган идек, 15 бала килеп йөрделәр. Шәһәрдәгеләр инде каникулга катучылар, ял итәргә катучылар, шулай 15 кеше намазга бастылар дейик, отландар уйнап йөриләр дә азан ишеткәч килеп керәләр. Инде чәйли без шулай кызыктырабыз үзләрен мәчеткә, дингә йөрергә. Кайчандыр колхоз идарәсе булган, аннан 20 елдан артык ташланып хәлдә яткан бинаның бер өлешенә җылылык үткәреп, Әсгать шунда ук музейда ясарга ниятли. Анда экспонатлар җыюны сорап авылдашларына мөрәҗәгать итә. Бер ай эчендә дистәләгән әйбер китергәннәр. Берничә атна элек Әсгать мәчет картлар белән киңәшә дә авыл читендәге Хәнифә чишмәсен зәкләндерү эшенә керешә. Кайчандыр мул сулы чишмә карап тартып тормаганлыктан еллар дәвамында туфрак ишелеп ул җир астында кала. Самый основной чишмә менә монда иде. Вот, тора-бара ул капланды, тулы була иде. Алып кайта идек бутылкалар белән 1 ел тора чип-чиста була иде. Моны алып кайтасың, ишек янына куясың, 1 ел тора, берничә иде. Хәнифә чишмәсенең үз тарихы бар. 16 гасырда хәзерге Татарстанның Апас якларыннан Явыз Иван Чукындыруыннан качып килгән Хәнифә исемле хатын шушында соңгы сулышын ала. Татарларны чукындырган вакытта үзенең иманын саклап калу хакында бала имезүче бер Хәнифә исемле хатын тау башына җигергән. Ну аны тотып алганнар, үтергәннәр. Ул үлгән җирдә менә шушы Хәнифә карчык сизләве килеп чыккан дип риваят итәләр. Дистә еллар гына түгел, берничә гасыр буе иске Кызылсуны тәмле су белән тәэмин иткән чишмәнең җир астында калуының сәбәбе авылга суның үзәкләштерелгән система аша трубалардан һәр өйгә килүендә диләр. Үз вакытында чишмәгә илтүче сукмактан кеше өзелмәгән. Без балачакта безнең турдан без су буена тора идек ки, әбиләр аппак яулыкларын киеп, аппак матур киемнәрен киеп, яулыкларын җәйдереп, 100 әби уза иде. Казлар кебек узалар, очы краю килеп, без кичкенә идек. Алар монда киләләр иде, алар дога укырга. Монда 7 чишмә чип-чиста матур иде. Әбиләр хәзер безнең моннан юлда бар иде, һәр юл булмаган, шуның өчен озынайды, әбиләр дә әкет кенә кеше не монда әзәйди. Авыл халкы Хәнифә чишмәсен зәкләндереп, аның тирәсенә дистәләгән миләш һәм абрикос агачлары утырттылар. Еллар буе туфрак, таш астында яткан чишмәне зәкләндерүдә һәм агачлар утыртуда район башлыгы Василий Половинкин да катнашты. Я надеюсь, что те легенды, которые связаны с этим родником, с этим благодатным местом, будут передаваться вашим детям, вашим внукам, и мы всегда будем приезжать сюда и пить чистую, святую воду. Соңра кызылсулылар казан асып, самоварлар куеп, чишмә суы белән чәйләп, җырлашып та утырдылар. Авылдашлар белән шундый җылы аралашуга ни җитә, аеруча бүгенге көннәрдә. Бу җиһанда күпме йөрсәң, беркен үләргә кирәк. Андан инде хәлләр бар дип хисап итәргә кирәк. Ульяновск өлкәсенең Иске Майны районы Иске Кызылсу авылыннан Рамисафин татарлар. Үткәнеңне, тарихыңны хәтерләмәсәң, киләчәгеңә дә битараф буласың, дип әйтеп калдырган Фәндәс ага Сафиуллин. Тарихыбызны, ана телебезне кадерләп, саклап, халкыбызның олуг шәхесләренең эшен дәвам иттереп яшик. Исән-имин булыгыз.